Исәнмесез. Түрәләрнең самолетта бизнес-класс белән очулары еш кына бәхәс тудыра. Депутат Милонов бу атнаны үз аңлатмасын бирде. Түрәләргә бизнес-класс йоклар өчен кирәк. Ну ярый, утыртык без аны Бәдрәф кырыенда. Ул Мәскәүгә йокламаган килеш килеп җитәр дә, берни эшли алмас, ди депутат. Нинди шундый тәмле йокы икән ул бизнес-класста. Йоклаганда күргән тешләр плацкарт вагонда күргән тешләрдән жанры буенча күпкә аерыла микән соң? Бу сорау Хабаровский белән бәйле рәвештә бирелгән иде. Губернатор вазифаларын вакытлыча башкаручы Дегтярев әйтүенчә, түрә Мәскәүгә барып акча юнәтеп кайта икән, шуңа да бизнес-класс белән баруын аклый булып чыга. Дөрес, соңыннан Врионың бу фикерен фейк диделәр. Имеш хакимияттә кайсыдыр күке алдан кычкырган, килешенмәгән пресс-релиз тараткан. Гомумән, Дегтяревка кайнап торган Хабаровскида авырга туры килә. Сүзен тыңламыйлар, каршы дәшәләр. Аның каравы уртак тел табучылар да бар. Бу юлы менә инглиз теле укытучысы Галина Семеновна белән уртак тел таптылар. Уртак инглиз теле. Кем әйтмешли, London is the capital of Great Britain. How are you? Very well, thank you. And how are you? I'm fine. I know about you. I have listened to the TV and I know that you are our... Temporary governor. Yes. Чит илләргә чыгу авырлашкан мәлдә эчке туризм җанланып китте бит әле. Казан үзәге башка елларны да кунаклардан өзелми иде. Бу елда муенына фотоаппарат аскан, як-якка каранып йөрүче кешеләр күп. Тик сак булыгыз туристлар. Казанда сценарийдан тайпылышлар да булып ала. Әлеге видео моңа бер дәлил. Авария китереп чыгарган ат Динә кушаматлы. Аның хуҗасы бүтән карета бизнесы белән шөгыльләнмәячәген әйткән. Эх, Динә, карьераң үсеп китте дигәндә генә хайрап булдың. Экскурсияләргә дә бик бай Казан. Быел менә Арша зиратына да экскурсия ясый башладылар. Ул Memento Mori дип атала. Моментально. В море. Бәясе бер тере кешедән 300 сум. Экскурсия тарих белән кызыксынучылар арасында һәм кичләрен кая барып бәрелергә белмәгән яшь парлар арасында популяр ди. Зиратка сафар күңелегезне кытыкламаса, Чаллының Мастеровые театрына барыгыз. Бу атнаны мондагы камералар төнлә өрәк төшергән имеш. Ышанмасагыз, үзегез карагыз. Барехня.